Исәнмесез хөрмәтле райондашлар, эфирда толбыйларым. Барыгызга да иминлек, яхшы кәеф теләп тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүгенге кичтә сезне соңгы көннәрдә районыбыз тормышында булган мөһим вакыйгалар белән таныштырабыз. Яңалыклар тапшыруның чираттагы чыгарылышында. Чит илләрдән кертелә торган даруларны алыштыручы препаратлар Пермдә җитештереләчәк. Муниципаль район хакимиятеннән алынган хәбәрләр. Бүген мәдәният хезмәткәрләре көне. Районда хөкүмәт бүләкләрен тапшыру дәвам итә. Барда халык театрында премьера. Бу хәбәрләр турында тулырак итеп алдагы минутларда. 21 мартта Рәсәй президентының тулы вакалатлы вәкиле Михаил Бабич, Рәсәйнең сәламәтлек саклау министры Вероника Скворцова һәм край губернаторы Виктор Басаргин Медисорб фармацевтик предприятиесендә булдылар. Медисорб Кама буенда инде 22 ел стабиль эшләп килә. Монда яшәү өчен иң кирәкле терапевтик препаратларның 30-га якын төре җитештерелә. Үткән ел гына да әлеге завод 624 миллион сумлык дару эшләп чыгарган. Хәзер монда чит илләрдән кертелә торган даруларны алыштыручы препаратлар җитештерү буенча яңа цех ачарга әзерләнәләр. Бу турыда тулырак итеп Уралинформ ТВ телекомпаниясе хәбәрчесе Валентина Метликина әзерләгән материалда. Медисорб – крупнейшая фармкомпания страны. Здесь выпускают самые необходимые дешевые лекарства. Только за прошедший год завод изготовил препаратов на 624 миллиона рублей. Сейчас к открытию готовят новый цех для выпуска импортозамещающих лекарств. Давали на экспертизу этот проект немцам. Они сказали, что это тоже соответствует, если мы его выполним, как по проекту положено, соответствует правилам GMP. Этот международный стандарт позволит Медисорбу производить 13 медицинских препаратов, которые раньше завозили из-за рубежа. Цена проекта более 300 миллионов рублей. Мы для себя наметили направление еще глазные капли, стерильные глазные капли. Вот по второй очереди будет линия по производству глазных капель стерильных. Стоимость лекарств стала одной из основных тем на совещании с участием руководителей федерального Минздрава в Перми. Регион впервые принял такую представительную делегацию федеральных чиновников отрасли здравоохранения. Отечественная фармацевтическая промышленность активно развивается, однако по-прежнему не может полноценно конкурировать с производителями из иностранных государств. Правительством Российской Федерации принимается ряд мер по поддержке отечественных фармпроизводителей, нацеленных на сокращение доли импорта. Зависимость российского рынка от зарубежных лекарств оценивают в 70%, поэтому тема импортозамещения фармацевтики является одной из важнейших в стране. Здесь пермские предприятия могут рассчитывать на поддержку Федерации. Посмотрели возможности развития, импортозамещения. Я думаю, что Министерство здравоохранения нам серьезно здесь поможет. Ну и мы, собственно, тоже примем активное участие в том, чтобы все эти программы профинансировать. Сегодня в правительство России внесено постановление об индексации стоимости самых дешевых лекарств. Это поможет предприятиям сократить убытки от их выпуска. На Медисорбе, к примеру, они по итогам прошлого года составили 21 миллион рублей. Той необходимой величины индексации, которая позволила бы вывести из убыточности препараты нижнего стоимостного сегмента, перевести их в рентабельность, 20-25% это то, что позволяет учреждениям и предприятиям развиваться. Федеральные чиновники высоко оценили потенциал Прикамья в решении жизненно важного вопроса. Предложение, высказанное руководителями пермского фармпредприятия, решено взять на карандаш в Минздраве России. Валентина Метликина, Матвей Вершинин, Час пик. 24 мартта муниципаль район администрациясының утырышлар залында земство җыелышының 46-нчы утырышы үткәрелде. Биредә тикшерелгән сораулар һәм кабул ителгән карарлар турында хәбәрче Гөлшан Рангулова. Чираттагы утырыш муниципаль район башлыгы Сергей Ибраевның район тормышында актив роль уйнаган, Нәүрүз бәйрәмен оештыруда җитди спонсор ярдәм күрсәткән земство җыелышы депутатлары Сергей Масальскийга һәм Марсель Уразаевка рәхмәт хатлары тапшыруыннан башланды. Көн тәртибенә 21 сорау чыгарылды. Барда муниципаль районы уставына беренче укылышта үзгәрешләр кертелде. Бу чара 19 мартта Пермь крае законнар чыгару җыелышы муниципаль район башлыкларын сайлау, аларның башкарачак вазифаларына үзгәрешләр кертү буенча яңа карар кабул итүе белән бәйле. Апрель айында муниципаль район уставына үзгәрешләр кертү буенча ачык тыңлаулар һәм земство җыелышы депутатлары тарафыннан проектның икенче укылышы көтелә. Шулай ук депутатлар земство җыелышының 2014 елның 23 декабрьдә кабул ителгән 2015 елга һәм 2016-2017 елның планлы чорына Барда район бюджеты турындагы 881 санлы карарына үзгәрешләр кертте.
Алар карары буенча край бюджетынан бүленгән 500 мең сумга якын акча яшь гаиләләрне торак белән тәэмин итү программасын тормышка ашыруга юнәлтелде. Авыл поселениясе башлыклары территориаль сайлау комиссиясе рәисе Рөстәм Шакирҗанов тәкъдим иткән проект белән ризалашмауга карамастан, халык ихтыярын белдерүчеләр земство җыелышының 5нче чакырылыш депутатларын сайлауны үткәрү өчен округ сайлау схемаларын кабул иттеләр. Район территориясында социаль программаларның 2012-2014 елларда көнкүреш калдыкларын юкка чыгару программасының тормышка ашырылуы турында район башлыгы урынбасарларының отчетлары тыңланды һәм игътибарга алынды. Бordada бассейнлы физкультура сәламәтләндерү комплексы төзелешен җитәкләүче Хәлил Алапанов хәбәр иткәнчә, бүгенге көндә объектта җиһазлау эшләре генә калган. Батыр комплексын тантаналы ачу вакыты 29 апрельгә билгеләнгән. Было сразу 3 депутатских запроса. Это связано с тем, что первый запрос это с Бирюздинского поселения. Там были в аварийном состоянии крыша Дома культуры и там мост. И это запрос направлен в администрацию Бардымского муниципального района, чтобы принять решение по решению данных проблем. И депутатским запросом тоже выступила Амирова Самария Рифнуровна. Это вопрос по мини-рынку. Этот вопрос тоже направили в администрацию Бардымского муниципального района, чтобы вместе с Бардымским поселением решили данный вопрос. Потому что очень много жалоб от продавцов, которые там реализуют свои товары. Третий депутатский запрос тоже было обращение предпринимателей, которые будут участвовать на ярмарке в городе Перми, чтобы администрация помогла им оплатить данные места. И на сегодняшний день этот вопрос уже решили. Моннан тыш депутатлар Барда эшендә һәм муниципаль район территориясендә пассажирлар йөртү буенча яңа тарифлар кабул иттеләр. Карар буенча район үзәгендә өлкәннәр өчен билет хакы 16 сум, балалар өчен 15 сум тәшкил итәчәк. Поселениеләр арасындагы маршрутларда билет хакы 1 километрга 3 сум 50 тиеннән исәпләнәчәк. Рәсәй президенты Владимир Путинның 1941-45 еллардагы Бөек Отан сугышында җиңүгә 70 ел юбилей медален тапшыру турындагы күрсәтмәсе нигезендә хөкүмәт бүләкләрен тапшыру бара. 23 мартта безнең районда юбилей медальләре Шермейка авыл поселениясе ветераннарына тапшырылды. Спустя 70 лет после салюта Победы мы склоняем головы перед теми, кто ценой своих жизней победил войну. 23 марта в Шермейском доме культуры прошла праздничная церемония вручения юбилейных медалей, посвященных Великой Победе. На церемонии участвовали ветераны войны и тыла, люди, которые, не жалея себя, ковали победу с 41 по 45. Всего было вручено 20 медалей, 19 ветеранам тыла и 1 медаль участнику Великой Отечественной войны Мочалову Ивану Васильевичу. Глава Бардымского муниципального района Сергей Ибраев с поздравлениями лично вручил медали. Прежде чем приступить к вручению, я бы хотел сказать вам огромное спасибо за победу. Награждается юбилейной медалью 70-летию победы Великой Отечественной войны. От имени президента Российской Федерации медаль вручается Ивану Васильевичу. Торжество продолжилось концертом, подготовленным работниками Дома культуры и школы. Для ветеранов пели и рассказывали стихи, танцевали и дарили подарки. Ну а сам концерт – это еще один повод. Повод собраться с теми, кто еще жив. Тахир Ахмаров, Сергей Пепеляев, Притулве. 25 март 2007 елдан башлап Рәсәй президенты указы нигезендә мәдәният хезмәткәрләре көне буларак билгеләп үтелә. Бүген без матурлык дөньясын тудыручы, тамашаучыга үзенең күңел җылысын бүләк итүче, дөньяга икенче күзлектән карарга ярдәм итүче һөнәр ияләре, мәдәният хезмәткәрләрен котлыйбыз. Бездә дә бу өлкәдә янып эшләүче, районыбыз мәдәнияте үсешенә гомерләрен багышлаган белгечләр шактый. Теманы хәбәрче Сергей Пепеляев дәвам итә. Бардымский район – один из уникальных самобытных районов Прикамья. Богатое этнокультурное наследие притулвинских татар и башкир не только наша гордость, но и важный социально-культурный ресурс современного развития района. Двигателем всего этого является Елена Николаевна Калимулина, директор Бардымского центра культуры, досуга и спорта. Человек, ставший лучшим работником культуры на территории сельских поселений за 2014 год. Человек, чьи способности, эрудиция и желание побеждать становятся основополагающими в достижении любых целей. Я очень люблю свою работу. Мне вообще повезло, что всегда у меня был хороший коллектив. Я работала 17 лет директором
централизованной библиотечной системы, потом начальником управления культуры, сейчас вот здесь. И всегда рядом со мной были очень хорошие, творческие, креативные люди. Елена Николаевна – личность, чьи суждения о жизни яркие и самобытные, человек, знакомству с которым каждый безмерно рад, современная деловая женщина, увлеченная и ревностно, терпеливо и верно, служит своему непростому делу. Есть чему поучиться у Елены Николаевны: такт, внимание, умение ставить цели и добиваться их. Не женская хватка в решении вопросов – вот стержень, на который нанизывается ее качество. Эта обаятельная женщина может в короткое время сплотить коллектив и обеспечить хорошую ударную силу. Подтверждение к этому в пример можно поставить танцевальные коллективы и театр при Бардымском доме культуры, художественным вдохновителем которого является наша замечательная Елена Николаевна. Очень хочется поддержать свои творческие коллективы. Пошить им новые костюмы. Когда появляется новый костюм, появляется новая постановка, появляется стимул, я говорю в данном случае именно о наших танцевальных коллективах. Все мы любим и Дуслык, и Шаухар, и сейчас у нас появился новый коллектив, молодой хореограф, это Шаян ансамбль, Нурлы. Вот, поэтому любая новая постановка, это нужно, во-первых, нужно прежде всего костюму. Есть костюм, есть, значит, какая-то творческая идея. Кстати, вот мы в прошлом году тоже ездили с гастролями по нашему краю. Я стояла, смотрела со стороны, и мне было очень приятно. Я говорю, как мы красиво смотримся, какие у нас красивые костюмы. Ну, почти профессиональные, яркие, красивые, самобытные. Это очень выделяет, это очень бросается в глаза, поэтому вот хотелось бы, конечно, поддержать в этом плане свои коллективы. Наш народный театр, он единственный самодеятельный театр, национальный в Пермском крае, национальный, я подчеркиваю. Поэтому мы уделяем большое внимание его поддержке. Очень благодарна всем тем самодеятельным актерам, артистам, которые в свободное от работы время приходят к нам. Новаторство и титаническое трудолюбие, всегда в курсе нового и прогрессивного – вот отличительные черты и ее характера. Умение видеть перспективу, способность, благодаря которой Бардымский дом культуры будет с математической прогрессией эволюционировать, становиться все лучше и лучше. Дамир Ибраев, Сергей Пепеляев, Притулье. Здравствуйте, уважаемые телезрители! С 13 по 19 марта текущего года дежурной частью отдела полиции всего зарегистрировано 105 заявлений и сообщений о преступлениях и происшествиях. По данным дежурной части всего зарегистрировано 20 преступлений, по горячим следам раскрыто 16, остались 2 нераскрытые кражи и 2 побоя. За этот же период выявлено 134 административных правонарушения, в том числе за нарушение правил дорожного движения 86, из которых 4 за управление автотранспортом в нетрезвом состоянии. И еще хотим довести до вас следующую информацию. С 23 по 26 марта текущего года на территории Бардымского муниципального района в соответствии с приказом Главного управления Министерства внутренних дел России по Пермскому краю будет проводиться оперативно-профилактическое мероприятие «Арсенал». Данное мероприятие проводится в целях изъятия из незаконного оборота огнестрельного оружия, боеприпасов, взрывчатых веществ и взрывных устройств, выявления и раскрытия преступлений, связанных с незаконным оборотом оружия. Об итогах проведения данного мероприятия будет до вашего внимания доведено дополнительно. Спасибо за внимание. 27 мартта Халыкара театр көне билгеләп үтеләчәк. Барда халык театры бу көнне тамашачыларны премьера белән сөендерергә уйлый. Коллектив бу юлы танылган драматург Аманулланың «Бер кирпич, ике кирпич» комедиясын тәкъдим итә. Безнең иҗат төркеме премьера алды репетициясендә булып, спектакльнең режиссеры Раиф Кучумовка берничә сорау белән мөрәҗәгать итте. Ах, минем капричиям! Ах, стаката минем! Унисон! Ярар, ля, мин урым! Мин кереп тормый, мин дә җибәрдем, машина эшләп тора. Сүнеп китсә, яңадан этеп кабызырга туры киләчәк.
Театр кешене яхшылыкка, матурлыкка илтә дибез. Ләкин яхшылыкка илтәбез дип тормышны гел уңай яктан гына күрсәтеп булмый. Шуның өчен дә драмалар, трагедия һәм комедияләр, төрле тамашалар уйнала. Бу көннәрдә Барда халык театрында Аманулланың «Бер кирпеч, ике кирпеч» комедиясенең соңгы репетицияләре бара. Әлеге комедия дөньяда тормыш көнкүрештә булган тискәре гадәтләрне күрсәтеп, аны юмор аша тамашачыга җиткерү максатына сәхнәләштерелә. Катлаулы кичерешләрне оста итеп тасвирлап, тамашачыны ышандырып, биләп алыр өчен артист кешегә зур талант таләп ителә. Әлеге комедиядә күптәннән сәхнә тотучы артистлар белән рәттән театр дигән серле дөньяга тәүге адымнарын ясаучы яшь артистлар да уйный. Алар Әминә ролендәге Зөһрә Таразова һәм Мәрзия ролендәге Алсу Абдыкова. Безнең бу спектаклебез Халыкара театр көненә багышланып, премьерасы 27 мартта булачак. Һәм без бу спектакльгә театрда инде театрның 90 елдан артык булган тарихында булган bütün артистларыбызны чакырырга тырыштык, чакыру кәгазьләр белән. Һәм шулай әлбәттә театр ул үзенең тамашачысы булмаса театр булмый. Чөнки тамашачы булганда гына менә безнең хезмәтебездә күренә. Без шушы хезмәтебезне дә тамашачы белән аралашканда гына үзебезгә көч алабыз, үзебезне ничектер байрак итеп сизәбез. Шуның өчен без тамашачыларны бу премьерабызга чакырып калабыз. Тамаша икешәр-өчәр катлы күпсанлы байкатышлар арасында җыйнак кына авыл өен хәтерләткән күренештән башланып китә. Өй хуҗасы көн сайын эштән икешәр кирпеч алып кайтып, 12 елдан соң йорт салып чыга. Өй туе үткәрелгән вакытта вакыйгалар бер-бер артлы кызыклы күренешләргә бай булып үрелеп барачак. Комедияның кульминациясе ике ананың үзләренең кияүгә дә чыкмаган кызларын криминал дөньядан чыккан бизнесмен Ибәтуллинга димләүләре. Хатынсыз калганыңа елдан артты. Күпме больницаларда аунады. Гел бер үзең, гел ялгыз. Әле менә мин әйтәм, безгә күрсәткән теге ындыр табага кадәр караватта үзеңә генә йоклауы күңелсездер. Хөрмәтле райондашлар, вакыйгалар ничек шишерлер? Анысын белерсез тамашаны карап. Хөрмәтле дуслар, Бардадан бүгенге тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Яңадан очрашларга кадәр исән-имин булыгыз. Вниманию налогоплательщиков! Межрайонная инспекция финансово-налоговой службы России номер 8 по Пермскому краю с 25 по 28 марта проводит День открытых дверей по адресу село Барда, улица Кирова, 11.